Газиз кардәшләрем, иман ияләре, иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина амануттакуллаһа хакка тукати ва ла тамутунна илля ва антум муслимун". Әй иман китергән мөэминнәр, мөэминәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тәкъва булыгыз. Аның әмерләрен тиешенчә үтәгез. Харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән сакланыгыз. Аллаһ хозурына мөселман булмаган хәлдә кайтмагыз дип, Аллаһ Тәгалә безне үзеннән кисәтеп куйды. Әл-Ән'ам сүрәсе 162 нче аять. Аллаһ Тәгалә әйтте, кул диде, әйт диде. Инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллахи раббил аламин. Дөреслектә, минем укыган намазым да, Минем чалган корбаным да, минем яшәгән гомерем дә, үлә торган әҗәлем дә кемгә? Лилләһи раббил галәмин. Галәмнәр хуҗасы булган, җирләрнең дә, күкләрнең дә, җир белән күк арасында булган бөтен мәхлукларның да хуҗасы булган Аллаһ өчен дип әйт, диде. Һәм менә бу безнең иманыбыз, җәмәгать. Бу безнең Аллаһ каршында булган ихласлыгыбыз. Укыган намазыбыз Аллаһ өчен. Тоткан уразабыз Аллаһ өчен. Биргән зәкәтебез Аллаһ өчен. Кылган хаҗыбыз Аллаһ өчен генә. Чала торган, чаласы корбаннарыбыз бары тик Аллаһ өчен генә. Һәм алай гына түгел. Ва махьяя ва мамати яшәгән Яшәгән бөтен гомеребез. Иртә белән торасың Аллаһ өчен. Кич белән ятасың Аллаһ өчен. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям йокларга ятканда нинди дога укырга чакырды? Бисмикаллаһумма вадa'ту җанби ва бика арфагуху. Я Раббым, синең исемең белән мин тәнемне ятакка салам. Синең исемең белән, синең ризалыгың өчен, тәнемне ял итәргә, син куйган кагыйдәгә буйсынып, синең өчен мин тәнемне ятакка салам. Ва бикә арфагху. Һәм иншалла, иртә белән мине уятсаң, мин аны яңадан синең өчен торгызам. Сиңа кол булып, сиңа гыйбадәт кылыр өчен торгызам дип. Менә шуңа күрә яшәгән һәрбер тормышыбыз, Тормышта булган һәрбер эшебез, әти-әнигә булган хөрмәтебез булсынмы, ирнең гаиләдә хатынына хезмәт итүе булсынмы, хатынның иренә хезмәт итүе булсынмы, балаларыбызга булган хезмәтебез булсынмы, бер-беребезгә карата булган изгелекләребез булсынмы? Барысы да ва махьяя, ва мамати, яшәгән гомеребез һәм үлемебез синең өчен. Бөтенесе синең өчен, Рабб. Все для тебя, все ради тебя. Ва бидалика умирт. Һәм әйт кешеләргә ди, менә миңа шушы әмер ителде ди. Шушы нәрсәләр миңа кушылды ди. Ва ана әүвәлул муслимин. Һәм мин иң беренче шушы нәрсәләргә буйсынган мөселманнардан булдым ди. Әл-Әнгам сүрәсе 162 нче аять. Шуңа күрә җәмәгать безнең тормышыбыз Һәрбер сулышыбыз, кыла торган һәрбер зур булган, кечкенә булган гамәлебез булырга тиеш Раббыбыз өчен. Менә бу безнең ихласлыгыбыз. Менә бу безнең һәрбер эштә булган ниятебез. Дөньясын да, дөньядагы дәрәҗәсен дә, кешеләр арасында тоткан абруебызны да Аллаһ Тәгалә үзе бирә. Үзе бирә. Шуңа күрә һәрбер эшебезне без Аллаһ өчен эшләгәндә генә ул эшебез изге дип атала һәм Аллаһ аны кабул итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инналлаһа таййибун ва ла якбалу илля таййиба." Аллаһ яхшы. Аллаһ благой дибез. Ва ла якбалу илля таййиба һәм яхшыдан башканы Аллаһ кабул итми. Аллаһ ничего не принимает, кроме блага. Ә нәрсә ул яхшылык? Нәрсә ул изге? Әгәр дә кеше Коръәндә, сөннәттә изге дип әйтелгән, әллә нинди хәерле эшне дә башкара икән, изге ният белән түгел. Карале, мине кешеләр күрсеннәр әле. Карале, кешеләр минем турында сөйләсеннәр әле, мине зурласыннар, мине мактасыннар әле дип эшли икән, бу хәерле изге эш изге була алмый. Чөнки изге ният белән башкарылмый. Бу рия белән, показуха белән. Һәм асылда изге булган эш изгелеген югалта. Ни өчен? Чөнки ният дөрес түгел. Һәм Аллаһ аны кабул итми. Аллаһ күркәм, Аллаһ яхшы, һәм ул яхшылыкны гына кабул итә. Кеше мактасын, кеше зурласын дигән максат белән кылынган эш изге, яхшы була алмый. Шуңа күрә һәрбер кыла торган эшебезнең изге булуы, дөрес булуы кайта безнең дөрес ниятебезгә. Ә дөрес ният чыга чиста калептән. Шуңа күрә имам минбәргә менеп, җәмәгать ихлас булыгыз, һәрбер эшегез Аллаһ ризалыгы өчен булсын дигән нәсихәтне ишеттем дә, шул көннән бирле ихлас кеше булдым дип әйтеп булмый. Калебең чистармаса, синең калебеңнең түрендә Раббың булмаса, аның ризалыгы булмаса, аны не заставишь гамәлләрдә ихлас булырга. Шуңа күрә ихласлык беренче чиратта Аллаһтан килгән тауфик. Аллаһ Тәгалә кешегә гомер биргән кебек, мал-мөлкәт биргән кебек, хатын, балалар биргән, ир биргән кебек, Аллаһ биргән кебек, Аллаһның зур нигъмәте ихласлык. Кемгә Аллаһ ихласлык бирмәсә, ул башка җирдән аны таба алмый. Шуңа күрә Аллаһның тауфигы һәм гомер буе үз өстеңдә эшләү. Гомер буе калебеңне Аллаһ белән бәйләү. Аллаһның бөек китабын уку, гыйлем алу. Һәр нәрсә Аллаһ кулында. Аллаһ кына безнең тормышларыбызны хәл итә. Ул гына безгә ризык бирә. Ул гына безне күтәрә, ул безне хурлыкка төшерә. Коръәндәге шушы аятләргә инанмыйча, гамәлеңне Аллаһ өчен генә кылып булмый. Менә шуңа күрә ихласлык гомер буе аның өстендә эшләргә кирәк. Әгәр дә безнең каршыбызда ниндидер хәерле эш торса, без ниятләдек бу эшне башкарырга. Нинди авырлыклар белән без очрашабыз? Әгәр дә, мәсәлән, ул мал белән бәйле булса, мәсәлән, беребез ниятләде авылында мәчет салырга яки булган мәчеткә ремонт ясарга. Әлхәмдүлилләһ, изге эш, Аллаһ йортына хезмәт итү. Нәрсә белән ул очраша? Ул очраша төрле мәшәкатьләр белән. Беренчедән, ул үзенең тапкан малыннан өлеш чыгарырга тиеш. Ул нәфесе белән бәрелешә, саранлыгы белән бәрелешә, комсызлыгы белән. Хәзер ул нишләргә тиеш? Бу акчаны чыгарып бирергә тиеш. Икенчедән, акча чыгарып кына биреп булмый икән, әле башка мәшәкатьләр туа. Ул эшне оештырырга кирәк икән, әле аның ышанычлы төзүчеләре юк икән. Машинасына утырып чыгып китә, тегесе белән сөйләшә. Нәтиҗәдә изгелек кылганда күп авырлыклар белән очраша. Акчасын бирергә кирәк, вакытын сарыф итергә кирәк, кем беләндер күрешергә, очрашырга кирәк. Мәшәкать бар, изгелек. Җәннәт ул җиңел булмый беркайчан да. Ләкин син изгелек кылганда нинди генә авырлыклар белән очрашсаң да бел, һәрбер изгелектә иң авыр эш эшне кылу түгел, изге гамәл, изге ният. Гамәл авыр түгел, аның нияте авыр. Ни өчен? Чөнки ниятне изге итеп саклау, ихласлыкны саклау бу гамәлне кылганда, кылганнан соң күпкә авыррак. Шуңа күрә үзегезгә сорау бирегез, нинди генә изгелек кылганда, нинди авырлыклар белән очрашасыз? Күбебезгә ният вообще проблема түгел. Ә мин ниятләдем инде, ярар, Аллаһ ризалыгы өчен. Менә авырлыклар булды дибез. Хәтта тәхәҗүдкә торганда авырлык, йокыны бүлергә кирәк, салкын су белән тәһарәт алырга кирәк, басып кыямнарга торырга кирәк. Ләкин сахабәләр, табигыйннар өчен бер кайчан да гамәлне кылганда гамәл үзе авыррак булмады. Авыр булды кайсысы? Ниятне саклау. Ни өчен? Чөнки алар ниятнең нәрсә икәнен белделәр. Сохранить искренность, искреннее намерение в любом деле намного сложнее, чем совершить это дело. Ләкин нигә без бу авырлыкны белмибез, ниятнең? Чөнки без ниятнең нәрсә икәнен белмибез. Без аның кыйммәтен белмибез. Шуңа күрә күп кешеләр гамәл кылганда ихласлыкка җиңел карыйлар. Һәм ихлас ниятнең никадәр авыр икәнен аңлап бетермиләр. Ибнул Җәүзия рахимахуллаһ әйткән, үзләренең кыла торган изгелекләрен ихластан Аллаһ ризалыгы өчен генә кылучы кешеләр шул кадәр аз дигән, их так мало дигән. Карагыз, изгелек кылучылар күп. Үзебезнең Казанда гына нинди генә изге, хәерле эшләр бармый. Мәчетләр салына, мәдрәсәләр төзелә. Мәчетләрне тотабыз, әлхәмдүлилләһ, ял иттереп, ялт иттереп. Хәйрия эшләре, мохтаҗларга ярдәм ителә, тегесе, бусы, машалла. Машалла, ләкин ихласлык җитәме? Ибнул Җәүзи әйткән, шул кадәр әз дигән, ихластан изге гамәл кылучылар дигән. Күпләр кыла торган эшләрен башкалар күрсен, башкалар сөйләсен дип кылалар дигән. Шуңа күрә җәмәгать, ният мәсьәләсе ул бик авыр мәсьәлә. Ләкин ниятне югалтып, гамәлебезне югалтабыз. Һәм нинди эшләрдә ният авыр? Ибн Ибн Раҗаб рахимахуллах әйткән, фарыз намазларны торгызганда, фарыз уразаларын тотканда рия ул еш әйбер түгел. Не такое частое явление ди. Намаз укыганда, ураза тотканда ихласлыкны саклау җиңелрәк. Ләкин зәкят биргәндә ди, хаҗ кылганда ди, һәм кешеләргә ниндидер файда китергәндә ди, менә монда рия килә дә керә ди. Шуңа күрә синең Рамазан уразасын тотканда син урамга чыгып кычкырып йөрмисең, мин ураза, мин ураза дип. Ураза ул яшерен әйбер. Шуңа күрә хаҗи дип әйтәләр бит бездә, намази дип әйтмиләр. Урази бу, бу беләсең, бу урази бу. Инде 20 ел ураза тота дип әйтмә, хаҗи дип әйтәләр. Шулай бит? Менә шуңа күрә Ибн Раҗаб әйтә, намазда, уразада ихласлыкны саклау җиңелрәк, ләкин авыр зәкят биргәндә ихлас булырга ди. Ни өчен? Чөнки синең зәкятеңне, синең изгелегеңне кемдер кабул итә, зурлый башлый, мактый башлый. Үзеңнең аны кешегә күрсәтәсең килә башлый. Менә шуңа күрә иң авыры ди, ихласлыкны саклау башкаларга файда китергән эштә ди. Чөнки кеше белән бәйле эшне сөйлисе килә, белдерәсе килә, мактанасы килә. Ә без бүген показуханың аръягына чыктык. Без бүген эшләмәгән эшебезне эшләдек дип күрсәтәбез. Бүген кайбер җитәкчеләрнең изгелектә ярдәм итүчеләренә карый пиарда ярдәмчеләре күбрәк. Ул изгелеге моның кадәр генә, ә күрсәтүчеләре моның кадәр. Әйе, менә шуңа күрә нәрсә? Бу бик зур бәла җәмәгать. Бүгенге современный коммуникацияләр булганда, бүген Трамп иртә белән нинди чәй эчкәнен дә белдереп була бөтен дөньяга. Шулай бит. Шуңа күрә бүген мактанып булганда бу афәт, бу сынау безгә тагын да зур. Ихласлыкны саклау тагын да авыр. Суфьян Саури рахимахуллах әйткән, үземнең ниятемне төзәтү дигән һәм давалау дигән, давалау, чир керә аңа, рия керә башкасы. Минем өчен иң авыр эш дигән. Иң авыр эш миңа ниятемне дәвалау дигән. Чөнки ният ул һәрвакыт тотрыксыз, нестабильный һәм һәрвакыт үзгәреп тора дигән. Кайвакыт изгелегеңне чыннан да Аллаһ ризалыгы өчен дип башлыйсың. Әй, тегесе килеп чыга, мактый, монысы килеп чыга. Бетте, ният үзгәрә. Ә кайвакыт көрәштең, ихластан кебек, иншалла, Тотындың, эшләдең, бер атна үтте, ике атна үтте, менә нәфес тегендә котыра, сөйлә әйдә ди, күрсәт ди бөтенесенә. Һәм кайвакыт без инде кылынган гамәлне дә югалтабыз ахырдан ниятебезне бозып. Менә шуңа күрә сахаба, табигыйннар, алар гомер буе ният өчен көрәшкәннәр, ниятләрен сакларга тырышканнар. Һәм иблис шайтан белә, кеше ничек кенә тырышмасын, әгәр дә ул менә бу ниятнең тумблерын күчереп куя икән, рия кертә икән, Кеше кылган эше, түккән акчасы, сарыф иткән вакыты бөтенесе исраф китә. Ни өчен? Чөнки кыямәт көнендә ул кабул булмый. Мәчет салды, мәдрәсә торгызды, 1000 гаиләгә ярдәм итте, рия керде. Кыямәт көнендә берсе дә кабул булмый. Шуңа күрә иблис аны яхшы белә. Яхшы белә. Имам Ан-Насаи китерә, Әбу Умамадан бер вакыт Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килде ди. Я Расулаллаһ, бер кеше җихадка чыгып китте ди. Карагыз, җәмәгать, җихад это не для слабаков. Кеше кулына корал алып, акчасын сарыф итү генә түгел, гомерен бирергә чыгып китте. Ләкин ниятендә ике әйбер ди. Аллаһ ризалыгы түгел. Ике әйбер, ганимәт, трофей. Ватха без тегендә җиңәбез дә, безгә трофей булачак. Һәм икенчесе дан казану ди. Моны батыр дип әйтсеннәр, герой дип әйтсеннәр ди. Шушы ике ният ди. Пәйгамбәребезгә әйтә, аңа берәр әҗер буламы ди. Җихад кылуыннан. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, юк, аңа бер әйбер дә юк ди. Әҗер савап юк ди. Бәлки трофеен алыр, ләкин әҗер савап аңа юк ди. Ничек юк? Җихад чыгып китте, гомерен жәлләмичә. Каядыр барды, кибекте, сусады, сугышты, яраланды, ләкин ният дөрес түгел. Ганимәт һәм геройлык. Юк ди, аңа савап юк ди. Әбу Умам әйтә, теге кеше ди, соравын өч тапкыр кабатлады ди. Өчесендә дә пәйгамбәребез юк, аңа бер нәрсә дә язылмый дип әйтте ди. Һәм өченчесендә өстәп әйтте ди. Өстәп әйтте ди. Нәрсә дип? Аллаһ Тәгалә ди, аның ризалыгы өчен кылынган гамәлләрне генә кабул итер ди. Шуңа күрә кыямәттә кеше җихадын да юкка чыгарырга мөмкин, әгәр дә нияте дөрес булмаса. Ни өчен, җәмәгать, ниятне, изге ниятне саклау бик авыр? Ихласлык кайчан синең бер максат, Аллаһ ризалыгы. Миңа бүтән бер ризалык та кирәкми. Ә нәфес, аңа кирәк нәфеснең ризалыгы. Миннең ризалыгы кирәк, мое довольство кирәк. Шуңа күрә имам Тәстәри аннан сораганнар, кешенең нәфесе өчен иң авыр әйбер нәрсә ди? Менә безнең эго дип әйтәләр инде психология. Безнең минебез өчен иң авыр әйбер нәрсә ди? Ул әйткән ихласлык ди. Ни өчен? Чөнки Ихласлыкта, ди, нәфеснең өлеше юк, ди. Насыйп дип атала инде. Аның нет доли, ди, у эго, ди, в искренности, ди. Когда искренне только ради Аллаха, а не ради нәфса. Шуңа күрә иң авыр әйбер, җәмәгать, нәфес өчен. Йокыны бүлеп, кайвакыт тәһәҗҗүдкә дә тору түгел. Акчаңны аерып кемгәдер бирү дә түгел. Нәфесеңне мәхрүм итеп, Аллаһ ризалыгы өчен гамәлеңне кылу. Менә бу иң авыр әйбер нәфескә. Шуңа күрә ихласлык беркайчан да җиңел булмаячак. Чөнки син ихласлыгың белән нәфестән тартып алып Аллаһка бирәсең. Син әйтәсең, бу Аллаһ өчен, синең өчен түгел дисең. Менә бу бик авыр. Шуңа күрә бу көрәш безнең гомеребез буенча дәвам итәчәк. Ихласлык. Ул безнең кылынган эшебезне бәрәкәтле итә. Әгәр дә кеше кыла торган эшен Аллаһ ризалыгы өчен генә кылса, Аллаһ ул эшне кабул итә. Аллаһ ул эшнең бәрәкәтен безгә бирә, әҗерен бирә. Аның тәэсире безгә арта. Ике кеше, икесе дә бер үк намазны укыдылар. Берсенең намаз йөрәгенә керде, аның тормышын үзгәртә, ә икенчесенеке юк. Ни өчен? Ихласлык. Күңел халәте кирәк монда. Менә шуңа күрә кешенең ният кечкенә эшләрне дә зурайта. Әйтәбез бит, бәрәкәт аз малны да күп итә. Бәрәкәтсезлек күп малны да юк итә. Аллаһ кайвакыт бәрәкәтне генә ала. Выручкаң да шул ук, акчаң да кесәңдә шул ук, каяндыр килә, каядыр китә. Бәрәкәт юк, куанычы юк аның. Менә шуның кебек монда ният изге булса, синең гамәлең күп тапкырларга арта. Ә кайвакыт ниятең яман булса, нәрсә? Әллә нинди зур эшләр дә юкка чыга. Җихад өчен дә нәрсә диде? Кабул булмады диде. Кыямәт көнендә өч кеше, берсе гомер буе галим булган, гыйлем тараткан, икенчесе гомер буе садака биргән, өченчесе җихад кылып шаһит киткән. Өчесен дә иң беренче җәһәннәмгә аталар. Ни өчен? Ниятләре изге, ихлас булмаган. Менә шуңа күрә ниятнең бәрәкәте, җәмәгать, ул кечкенә генә гамәлне дә ул безгә күп мәртәбәләр арттырып, аның бәрәкәтен кайтара. Аның бәрәкәтен кайтара. Шуңа күрә карагыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Бу Бухари, Муслимда килә. Бер кеше ди, юлдан барганда, менә көн саен юлда йөрибез. Кемдер за рулем, кемдер җәяү. Бер кеше юлдан барганда да юл өстендә ботак күрде ди, ветка. Һәм нәрсә диде ди? Валлаһи, Аллаһ белән ант итәм, мин бу ботакны алып куям хәзер, чөнки мөселманнар абынырга мөмкин, кешегә зыян тиергә мөмкин, кемнеңдер баласы абынып имгәнергә мөмкин. Шуңа күрә кешегә комаучаламасын дип, мин Аллаһ ризалыгы өчен алып куям дип, ботакны алып куйды ди. Аллаһ җәннәткә кертте шушы ботак өчен. Карагыз, җирдә яткан ботакны алган өчен җәннәткә керде, ә тегесе җихадка чыгып китеп бер нәрсә алмады, җәһәннәмгә китте. Карагыз, в чем смысл, в чем мудрость? Ботакта түгел эш, аның изге ниятендә. Аның изге нияте шушы ботакны алганда да нишләтте? Аның кечкенә генә гамәлен нинди зур гамәлгә әйләндерде дә ул җәннәткә керде. Ә икенче мисал, Бәну Исраил халкыннан Бозыклыкка чумган хатын, ди, чүл буйлап барганда кое янында телен чыгарып эт утыра иде, ди. Җиргә тамган суны, комны ялый иде, ди. Менә-менә үлә хәзер. Шуннан нишләде? Бу бит үлә, Аллаһның мәхлугы дип, башмагын салып, коедан су алып эчертте, ди. Аллаһ гөнаһларын кичерде, ди. Кеше дә түгел. Менә без кайвакыт приют человекада Казандагы 30 градус салкында җыеп йөрибез. Әйе, кемдер исерек инде, кемдер ни, каты бүлмәсен дип. Безне үзебезнең братлар кайвакыт сүгәләр. Нигә сез мөселман булмаганнарны ашатасыз, э, тегеләй әйтәсез. Инде Алла сакласын, мөселманнар ятмасын инде анда чүп савытлары янында. Иншалла. Әйе. Монда эт, кеше түгел, эт. Эт тора. Шул этне чиртте дә Алла гөнаһларын кичерде. Хикмәт эттә түгел, этнең хуҗасы шулкадәр разый булды хул хатынындагы ихласлыкка. Аллаһ аны кичерде. Шуңа күрә җәмәгать ихлас ният хәл итә бөтен әйберне. Гамәл үзе түгел. Ә без гамәлгә игътибар бирәбез, ниятне юкка чыгарабыз да, кыямәттә нәрсә белән калабыз, Алла сакласын. Һәм ният җәмәгать, кемдер уйлый, изге ният кирәк зур гамәлләрдә, намазда, Уразада, хаҗда һәм башка эшләрдә генә. Җәмәгать, Аллаһы Тәгалә сөйгән, разый булган нинди генә эшне эшләсәгез дә, ниятегез изге булсын. Һәм сезнең тормышта булган гадәтегез дә гыйбадәткә әйләнәчәк. Гадәтне гыйбадәткә әйләндерегез. Менә иртә белән күбебез торабыз да нишлибез? Тәһарәт алабыз, душ керәбез. Бүген җомга көн иде. Һәм бүген син гадәти госел алмадың. Син бүген ниятләсәң, мин җомга госел алам дип. Андагы хәдисләр җәмәгать, мондый савап, мондый савап, мондый савап. Ләкин бер секунд ният. Душка кергәндә мин җомга, Аллаһ ризалыгы өчен пәйгамбәребезнең сөннәтен торгызам дип керсәң, ул синең вакытыңны алмый, анда утырып иләхи ният кылдым, тукта 5 минут ният кыл. Юк. Просто ишекне ачканда, душка кергәндә ниятләдең, гадәт гыйбадәткә әйләнде. Һәм менә моны бөтен эштә эшләргә була. Бөтен эштә эшләргә була, җәмәгать. Иртә белән эшкә чыгып китәбез, көн саен эшләргә кирәк, чөнки семьяны тотырга. Син бит хәләл булган хатыныңны, син бит үзеңнең газиз балаларыңны, әти-әниеңә хәләл ризык алып кайтам дип хәләл хезмәткә китәсең. Ниятлә! Валлаһи кайтып кергәнче син Аллаһ юлында. Андагы синең проблемаларың, кемдер әйтә, ой, минем быел эш белән күп чаптым, бу, бу айда бензинга күп китте. Валлаһи бензиның садака. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи нәрсә диде? Аллаһ юлында йөргән дөянең Тизәге дә бугы болай һәм сидеге дә изгелекләр үлчәвенә салыныр ди һәм кешене җәннәткә кертер ди. Бу хадис. Синең Аллаһ юлына чыгып киттең, бензинеңне яндырасың, бөтенесе садака. Элек сахабәләр утын җыеп, утын якканнар. Бүген утын җыясыбыз бармы? Юк, газыңа гына түлә. Ниятлә. Ай ахырында газга килдеме? Ниятлә. Садака. Бисмилла әйтеп бир, валлаһи садакадан китә. Утка элек сахабәләр шәм алганнар, шәм куйганнар. Караңгыда яшәп булмый бит. Валлаһи җәмәгать, утка түләдең бу садака. Чөнки син семьяң өчен. Менә шуңа күрә мин инде зур бизнесменнарга түгел, үзебезнең гадирәк җегетләргә әйтәм. Ай саен 40-50 мең, 100 мең садака бирәсезме? Мәчеткә, мәдрәсәгә. Күбебез бирә алмый. Ләкин семьягызга күпме акча тотасыз? Ә, кемдер снимать итә квартира 40-50 меңгә. Әгәр дә ниятегез ихлас булса, семьям өчен булдырам, валлаһи бу садака. 50 мең, 60 мең, семьяңа киткән 100 мең, бөтенесе садака. Пәйгамбәребез әйтте, дүрт изге юл бар диде. Ират малын тота ала. Санап китте дә, соңгысы әйтте, гаилә диде. Шул дүртнең иң изгесе гаиләсенә тотылганы диде. Менә шуңа күрә гаиләгезгә булган хезмәтегез дә садакадан китсен. Бер галим, зур галим әйтә. Менә өйдә ди, еш кына бала килеп нәрсә сорый? Су сорый, шулаймы? Башта чаба, нервыга тиеп. Аннары соң әти су бир әле ди. Кайвакыт ачуга бирелеп нәрсә дип тә куябыз? Әле яңа гына эчкән идең бит инде, һаман тагын су кирәкмени дип. Яки астыңа сиясең бит инде дип тә җибәрәбез. Галим әйтә, кара ди, тукта ди. Пәйгамбәребезнең хәдис, аның астына сиясен түгел, пәйгамбәрнең хәдисен искә төшер әле. Иң хәерле садака нинди? Су садакасы диде. Шушында балаңа бер стакан, ярты стакан су бирсәң, шушы ният белән, иң хәерле садакаңны бирдең. Кемгә әле? Үзеңнең гаиләңә. Савапмы? Савап. Садака биреп утырасың. Су салып бирдең, садака. Пәйгамбәребез галәйһиссалату вассалам әйтте, ал Бухари Муслимда килә. Аллаһ ризалыгы өчен тоткан һәрбер әйберегез, то, что вы потратили ради Аллаха, все садака ди. Даже хатыныгызның авызына ризык кисәге салсагыз да ди. Уйнап, шаярып кайвакыт хатын үзе дә кабала инде. Ләкин менә шунда бер җимешне алып, кил әле матурым дип, бу хәдискә нигезләнеп, иншалла, моннан соң инде бирә башларсыз, кемнәр бирмәде. Менә шулай ризыкны каптырсагыз, фәрештә яза, бу ират садака бирде ди. Ләкин ният. Ният. Һәрбер эштә ният кирәк. Һәрбер эштә ният кирәк. Хәтта нәрсә диделәр? Карагыз. Субханалла. Зубайт аль-Ями әйткән, хәерлелек өмет иткән һәр эштә ниятең дөрес булсын ди. Чүп түккәндә дә изге ният белән түгегез ди. Чүпне чыгарасы бар. Чүп түгү нәрсә инде ул, җәмәгать? Кем әйтә ала? Мин бүген зур эш эшләдем. Хатын кушкан иде чүп түгергә, чүп түктем дип. Ул бит инде әллә ни зур эш түгел. Ләкин нәрсә диде? Чүп түксәң дә, Аллаһ ризалыгын өмет итеп түк, гыйбадәттән китә. Хатын-кыз ир кәсеп итә, хезмәт итә, акчасын алып кайта, садака. Ә хатын-кыз балаларга хезмәт итә, иренә хезмәт итә. Бер э, семейный разборка. Мәйтәм, нәрсә сиңа ошамый инде дигәч, хатыннан сорадым да әйтә, хәзрәт ди, менә ирем кайта эштән ди, мин ул кайтуга өйне җыештырам ди. Бичара тырыша иренә. Ирен өйне җыештырам ди. Э, ризыкларны әзерлим ди. Матур итеп киенәм ди. Ул кайтып ди, бер җылмаймый да миңа ди. И матурым, шундый тәмле пешергәнсең дип әйтсә була бит инде ди. Әлбәттә, ир не прав. Әйтергә кирәк, шөкер итергә кирәк. Даже алдарга да ярый, тәмле булмаса да, бигрәк тәмле дип алдарга да ярый андый вакытта. Ир монда не прав, ләкин мин бу мөслимәгә әйтәм, сеңлем, Аллаһ ризалыгы өчен бизән. Аллаһ ризалыгы өчен ризыгыңа әзерлә ирең кайтуга. Иреңнән шөкер күрмәсәң, кемнән күрерсең? Аллаһтан күрерсең. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен. Хатын-кыз бизәнә, ясана, иренә ярарга тырыша Аллаһ ризалыгы өчен. Ир белән хатын әйткәләшсәләр, мин минен җиңеп, гафу сорый Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ долгу не останется. Менә шуңа күрә чүп түксәң дә, ниятең изге булсын ди. Бөтен эшең гыйбадәттән китә. Аллаһ Тәгалә безгә һәрбер хәерле эшебезне Аллаһ ризалыгы өчен эшләргә, аның бәрәкәтен күреп, бу дөньяда һәм кыямәттә әҗерен күрергә насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил газим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хуал гафурur.